Шығарылышыбызны Татарстанда нәшір ителүче газета журналларда иқтибарға лайыклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Миңназыйм Сәфәровка бирәбез. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты ниләр дип борчыла? Шул сорауга җавапларны әйдәгез бергә эзләп карыйк. Яз җиткәч, айрым кешеләрнең генә түгел, кайбер газеталарында күңел халәте тотырыксызлана бугай. Тора салып беренче битенә тешләрегез матур булсын дигән язманы чыгарган Шәһри Казан газетасын кулга алганда, башка иң элек шундый уй килә. Тормышның 40 проблемасы ярылып ятканда ничек итеп матур тешле булырга дип сорау бирү үзе үк бераз мәзәгрәк. Бүген тешләрне генә түгел, адәм баласының бөтен әгъзаларында матурлап бирергә өйрәнделәр. Әмма моның өчен уч тутырып акча кирәк шул. Ләкин бөтен кеше дә акчаны алга куеп яши дип әйтү дөрес үк булмас иде. Менә шул Шәһри Казан газетасындагы Яшелүзән районының Олы Шырдан авылында татарларның бер гасырлык яшәгән авылын торгызырга алынган фидакарьзат Дамир Камалетдинов шундыйлардан. 15 ел дәвамында бу тынгысыз кеше төрле төбәкләрне буйлый торгач җил тегермәннәрен эзләп тапкан. Икесеннән бер итеп бастырып та куйган. Бүген тимерче белән чүлмәксезли икән. Минем дә Дамир абый булдырган татар авылын барып күрәсем килеп китте. Ләкин шул ук вакытта күңелгә бер шиктә кирип уялады. Бу язманы укыганда, бүгенге татар авылында шулай берәмтекләп җыелган экспонатлар рәвешендәге этномузей булып калмас микән? Газета журналисты Татарстанның халык артисты, нәфис сүз остасы Рәшит Сабировның өенә барып хәлен белешкән. Сәхнә остасының тормыш принциплары да үзе кебек төгәл, гади, күңелгә хуш килерлек. Ходай аңа иҗат дәрте ул әле дә бүген сәхнәдә һәм бәрәкәтле гомер насыйп итсен. Атаным Татарстан газетасы бала тәрбияләүче гаиләләргә дәүләттән нинди ярдәм чаралары каралганын үз укучыларына бәйнә-бәйнә аңлатып бирергә булган. Шунысы да хак. Соңгы вакытта андый ярдәм шактый сизелгәнлектән, шәһәр, дүртәр балалы гаиләләр дә шактый артты. Ләкин белгечләр раславынча, балаларның күбрәк тууына акча гына түгел, кеше яшәгән җәмгыятьнең нинди булуы да тәэсир итә икән. Шуңа да әби-бабайларыбызның сүзен кабатлап, заманаларга тынычлык, илгә көнгә бәрәкәт бирсен дип теләгәне кала. Колхоз-совхозлар бетерелгәннән соң, акрынлап бетүгә юл тоткан авыллар ни кызганыч җитәрлек Россиядә. Ләкин авылда калып та кеше яшәргә мөмкинлеген раслаучылар да шөкер торган сайын арта. Ватан Татарстан газетасы хәбәрчесе шундый авылларның берсендә, Аксубай районындагы Яңа Думада булып, андагы халыкның тырышлыгын тасвирлаган. 434 кеше яшәгән авылда бүген 4 сыер көтү чыга икән. 800-гә якын мөгезле эретерлек тоткан авыл хөкүмәткә көн сайын 2 тонна сөт кенә озатады. Кайрып эшләргә күнеккән безнең халыкның эшләгән өчен тиешлесен дә түләсәң, әллә ниләр майтарлык дәрте бар әле. Хөкүмәттәгеләр моны соңарып булса да аңлар дигән өметтә калып, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.